Ключи поселогында яшәүче Хәбибулла аганың шәһәр үзәгенә бармый калган көне юк. Кичү ремонтта булу сәбәпле урау маршрут сайлый. Күпер яныннан узганда зур кызыксыну белән төзүчеләр эшен күзәтә. Без инде итәбез, тырышабыз, карыйбыз, безгә чиста яхшы була. Китеп калабыз, ашканнарын. Объектта реконструкция эшләре тәмамлану этабында. В данный момент мы готовимся. Бүгенге көндә без бетоннан тигезли торган өслек ясыйбыз. Тимер юл буйлап дренаж лотоклар куябыз. Коймалар өчен барьерлар һәм су агу өчен лотоклар да бу көннәрдә әзер булачак. Район башлыгы подрядчы оешма җитәкчесе Рөстәм Вәлиев белән берлектә эшнең барышын бәяләде. Строители хорошо работают. Самое главное людям дать. Вы как сказали, что до конца июня мы закончим, мы вот это должны обеспечить. По краю путепровода будут. Тимер юл кишеү кырыйларында коймалар булачак, алар тротуар тибында. Буларның барысы да җәяүлеләр куркынычсызлыгын тәэмин итәчәк. Барьерное ограждение. Тимер юл аша кишүдә реконструкция 1 июльгә тәмамланырга тиеш. Бу тәкъдим генә түгел, таләп дип белдерде район башлыгы. Һәм графикка сыешу өчен төзүчеләрне һәр көнне нәтиҗәле файдаланырга чакырды. Әлегә эш планлаштырылганның 75%-ында башкарылган.